Исәнмесез. Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Татар халкы бұрынғыдан аш-су әзерләргә бик оста булган. Күп гасырларга сузылган тарих дәвамында милли оригиналь ашлар барлыкка килгән. Шунысында әйтеп үтәргә кирәк, татар халкы бөтен дөньяга үз ризыклары белән мәшһүр. Бүгенге тапшыруыбызда халкыбызның күп еллардан бирле сакланып, безнең көннәрдә дә яратып ашала торган ризыклары турында сөйләшербез. Эшпишмак татар ашларының бер төре. Дурышмак, дүртпишмак дигән сүз. Бу тәтеш якларында дүрт пишмаклы ырлык пәрәмәшен дүртмеш дигәннәр. Әлеге сүз дүрт һәм мөеш сүзләреннән тора, ягъни пишмак сүзеннән. Тикшерүләрдән күренгәнчә, татарга фарсыдан кергән сумса дигән ризык атамасының да мәгънәсе шул ук эшпишмак. Ләкин татар эшпишмагы күпкә яшьрәк әлбәттә. Ул Россиядә бәрәңге культурасы үстерелә башлагач кына килә. Ягъни 19-нчы гасырның урталарыннан соң гына. Геометриядә эшпишмак төп фигураларның берсе булып исәпләнә. Галимҗан Ибрахимов эшпишмаклылар терминын тригонометрия мәгънәсендә куллана. Мәсәлән, мәйдандагы биология, физика, химия, математика, эшпишмаклылар, Россия тарихы, революция тарихы, татар әдәбияты тарихы, зоология һәм башка күп китапларыбыз да татар мәдәниятенең бу тармагында да үсү, күтәрелү, тирәнәю барлыгын күрсәткәннәр. Мәхәббәт темасы әдәбиятта мәңгелек тема ул. Күпчелек әсәрләребезгә игътибар итсәк, алар мәхәббәт эшпишмагы мотивына корыла. Татар театры сәхнәсендә дә аңа мисаллар шактый. Шуларның берсе Галиябану әсәре. Монда төп геройлар Галиябану, Хәлил, Исмәгыйль. Әсәрнең сюжеты әйтеп үткәнебезчә дөнья әдәбиятында күп мәртәбәләр кабатланган мәхәббәт эшпишмагына корылган. Ягъни егет белән кыз бер-берсен эзләп яраталар. Икенче бер егет алар арасына керә. Шулай ук Әмирхан Еникинең дә күпчелек әсәрләре мәхәббәт эшпишмагына корылган. Шәкшәк татар халкының милли ризыгы табын күрке. Туйларны, төрле бәйрәмнәрне оннан башка күз алдына да китереп булмый. Шәкшәк бал белән катнаштырып әзерләнгән татлы милли ризык. Ныкрат Глазов якларында аны шипшәги дип йөртәләр. Ни кызганыч, бүгенге көндә шәкшәк сүзен еш кына хаталы язалар. Кем беренче тапкыр әлеге сүзнең язылышын бозып күрсәткәндер, тик ул кешенең җиңел кулы белән шәкшәкнең язылышы шәкшәк булып чыкты. Бүген кайсы гына язманы карасак та, бу сүзнең дөрес язылмавын күрергә мөмкин. Хәтта журналистлар да дөрес язылышка әһәмият бирмиләр. Аңлатмалы сүзлеккә мөрәҗәгать итик. Шәкшәк камырны өрбет шикләүге зурлыгында яки хөрмәт ише кебек озынча итеп кисеп, кайнап торган сары майда пешереп, барысын бергә баллап, катырып ясалган ашамлык. Оннан соң әдәби әсәрләрдән мисаллар китерелгән. Беренче мисал Муса Галидән бер җөмлә китерелгән. Аның артыннан өстенә төрле төстәге мант-паси һәм конфетлар ябыштырылып, зур подноска катырылган шәкшәк килеп чыкты. Икенче мисал Габдрахман Әпсәлямовтан. Шәмсинур җиңгинең атлан майы, каймагы, юкә балы, какланган ите, шәкшәге барысы да табынга тезелде. Шәкшәк сүзенә килгәндә, аның турында аңлатмалы сүзлектә дә укый алабыз. Шәк сүзе шак рәвешенең диалекты. Шак качып кытылды, ягъни көч хәл белән. Диалектологик сүзлектә ул төрле мәгънәдә бирелгән. Шәк, начар, чит ил мәгънәләрен белдерә дип язылган. Шәкшәк сүзен дөрес итеп язу мәҗбүри, чөнки бу безнең милли мәдәниятебезнең аерылмас бер өлеше булып тора. Элегрәк шәкшәкне бары тик кунак килгән вакытларда гына пешерә торган булганнар. Айрыша туй өстәлендә бик популяр булган. Бүген әлеге татлы ризыкны кибетләрдә дә сатып алырга була. Күп кенә икмәк пешерү заводлары шәкшәкне килгән кунаклар өчен сувенир кебек итеп тә пешерә башладылар. Экранга күз төшерсәгез, иң зур шәкшәкләрне күрерсез. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.